Людей на селе удерживают в первую очередь работа и деньги. Гүзәл Сәнҗапова Уралдан туып үскән кечкенә авылын саклап калу өчен махсус проект булдыра. Үз эшен ачып, балдан тәм-томнар пешереп сата башлый. Шулай итеп, авыл халкына эш урыннары булдыра. Было понятно, что нам нет смысла. Без дәүләт ярдәменә генә ышанып ятмадык. Мин өлкәннәрне дә эшкә җәлеп иттем. Үз тырышлыгыбыз белән продукция җитештереп сатабыз. Балалар бакчалары булдырдык, мәдәният йорты салабыз. Киләчәктә кибет, ипи пешерү урыны мәктәп булдырырга телибез. Чөнки яшәр өчен инфраструктура да кирәк. Гүзәлнең фикерен Волга клубы белгечләре дә хуплый. Татарстанда бу өлкәдә күп эш башкарыла. Президент программасы буенча юл, мәдәният йорты, ФАП һәм башка социаль объектлар төзелә. Мы должны обеспечить. Без бу фапларны белем бирү үзәкләрен һәм мәдәният йортларын саклап та тота белергә тиеш. Иң төп мәсьәлә кадрлар белән тәэмин итү. Бу өлкәдә дә төрле программалар бар. Белгечләр һәр авылның да үсеш планы булырга тиеш ди. Бу өлкәдә Түбән Кама районында авыллар өчен махсус стратегия булдырырга телиләр. Мы до конца текущего года Без ел ахырына кадәр һәр авыл җирлегендә үсеш стратегиясын эшләү бурычын куйдык. Ул һәр торак пунктының мөмкинлекләреннән чыгып эшләнә. Булар барысы да халыкка яшәү һәм эшләү өчен шартлар тудырачак. Кешеләр авылда калсын дисәң, фермер һәм эшмәкәрләргә дә ярдәм итәргә, чөнки алар эш урыннары булдыра. Бу хакта дәүләт уйларга тиеш. Хуҗалыклар үзара ярышып эшләсен өчен пошлиналарны киметү зарур, яисә субсидияләр бирергә кирәк. Тәкъдимнәр күп, аларны федераль дәрәҗәгә чыгарганчы эшләп бетерәсе бар. Владимир Путин 1 ноябрьгә кадәр авылны үстерүгә юнәлдерелгән чаралар исемлеген төзергә кушты. Чулпан Касымова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы.